19 гасыр азагына чаклы Сарытау губернасы Хвалын иязына кирген хәзерге Иске Кулаткы районында 19 татар авылы бар. Районның төньяк көнбатышындагы Иске Зеленой авылы турында архивтагы беренче язмалар буенча аңа нигез 1693 елда салына. Авылга беренче булып Нөркә бабай килә. Нөркә бабай ул кем? Нөркә бабай 25 ел Сарыга служить итә һәм ул яшел киемнәрдән килә. Зеленой авылы гел яшеллектә була. Агачлар, гелләр яшеллеккә күрә ике аның причинасы Зеленой каян килеп чыккан. Нөркә бабай сар бирә указ, шул җирләрне, теләгән җирләрне сайлап алды. Шунарга күрә беренчедән аның солдат киеме яшел була, икенчедән безнең җирдә күп яшеллек була. Бу урында шунсында әйтү урынлы булар. Зеленаның югары эш зиратында 1535 елдагы бер каберлек сакланып калган. Шуңа күрә биредә халык инде 19 гасырда ук тормыш алып барган булырга мөмкин. 330 ел эчендә безнең авыл күп зат күргән. Кайгы, хәсрәт, барлык, юклык, бүгенгесе көнгә шөкер Аллага авылыбыз яши. Авыл тарихын өйрәнүче Ринат абый Зөбәеров тирә-юньдәге башка авыллар белән чагыштырганда Зеленой шактый зур авыл булгандай. Шул чорда авылда 6 мәчет эшләве әнә шул хакта сөйли. Вот бу территория без синең басып торабыз. Самый центральный баш мәчет саналган монда. 6 мәчетнең берсе генә сохранился авылда алттан калганнары сүйтеп школа ясадылар. Мельница ясадылар, аннан соң мастерскойлар ясадылар. Bir мәчет сохранить калган безнең учта югарышта. Ваткасы мәчет, касын безнең бабайлар төзеп бетеп 17 елны революцияга тике ебәрәләр эшкә. Ул до сих пор нитте, аннан соң бу мәчет төзелгәч, бабайлар ишәйттеләр бетмәсен өчен монда әбиләргә, бабайларга, ланнарга мәдрәсә. Әлге бинадагы яңартылган мәдрәсә 2010 елдан бирле эшли. 40 еллык педагогик стажы булган Сания Пасафәрова лаеклы ялга чыккач Ульяновскида Биләр мәдрәсәсендә укып, дини белем алгач, биредә балалар белән бергә өлкәннәрне дә ислам дин нигезләрен өйрәтүгә керешә. Балалар күп булган вакытта мәдрәсәгә йөриләр, 15-шәр, 17-шәр бала йөри. Бер ел бабайларны укыттым. Намаз укыйлар, аннан соң сүрәләр укыйлар. Иске Зеленой бай тарихлы авыл. Узган гасырның 90 елларында укытучы Гөлсем апа Бикбаева авылның тарихын өйрәнеп бер китапта чыгара. Бүген аның эшен дәвам итеп, шушы авыл кызы, хәзер Самарда яшәүче Рәсимә Шакирова, моннан берничә ел элек архив документларына нигезләнеп яңа китап өстендә эшли башлый. Мин Мәскәүдә 4 архивта эшләдем. Российский архив, государственный архив древних актов-та, Российский военно-исторический архивта, Российский военный архивта и Российский архив, государственный архив древних актовның бер бүлегендә 1812 года и шул военно-исторический архивның бүлеге бар. Һәр архивта Зеленой турында әз генә булса да информация бар. Рәсимә ханың китабы басылып чыккач, район башлыгы Лилия Богданова белән киңәшә дә, аны укучыларга тәкъдим итүне зурлап, авыл көне кысаларында уздырырга ниятли. Бүген бу бәйрәмгә башка төбәкләрдә яшәүче авылдашлар да кайткан. Без авылны бәрмибез, ибәргә җыенмыйбыз да. Авылны тырышабыз тотышырга, катнашырга, нибар эшләрендә. Родной авыл. Яшчаклы бик часта сагынабыз. Безнең монда әтием дә, әнием дә, апам да, үз улыбыз да, аларның зәрәтләре монда, зәрәтләргә йөрибез. Шуннан да бу көнне Сания сыман узган көннәрне аеруча мәктәп елларын сагынып сөйләүчеләр байтак булды. Ул чорда мәктәптә 600-дән артык бала укыган. 2 сменага җитмәйди. Бик әйбәт укытучылар безе. Каслар әлдә берничә зинә сау калды. Мәрхүмнәр инде бик белем яхшы бирде. Туган якка ничек мәхәббәт ниттеләр, тудырдылар, тәрбияләделәр. Без укыганда 3 класс иде. 30 иде бала. 9 кеше 8 класста иде. 9-га күчтеләр, тоже 9 иде. 10-ны бетерделәр, монда 9 иде. Бер школ әз иде, кичкенә кирпичне төзеделәр. Шулда полный, весь полный иде халык белән. Дагыстанда яшәүче Нурия Сайфуллинаның әнисе шушы авылда туган. Ерак дип тормаганнар, 90 яшын тутырган әнисен авыл бәйрәмен алып кайтканнар. Аллага шөкер булдык, келергә машин белән килдек. Аллага рәхмәт. Күп кешене күрдек бегән, таныштык та күбесе белән. Шулай яхшы булган, бик һәйбәт булган. Авылда гомер буе балалар укыткан Гөлсем апа Бикбаева тумышы белән өлкәнең Шардаклы районыннан. Аны Зеленойга институт тәмамлауга җибәрәләр. Инде менә 57 ел биредә яши. Мондагы кешеләр бик йомшак күңелле, бик пөхтәләр.
эшчәннәр, берсе-берсенә ярдәм итеп яшиләр. Табигаты да бик матур. Шулай иттереп, бу авылга иләшеп, рәхәтләнеп яшәдем мин. Туган алам минем, куяныңда синең, гереләп үтте яшьлек ялларым. Kitapның авторы Рәсимә ханым белдергәнчә, әле тагын бер китап чыгарлык материал калган. Шуңа күрә киләчәктә икенчесе дә китап киштәләрендә урын алыр әле. Ульяновскидан Рамис Сафин, Татарлар.